Бисмилла, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля нәбиина Мухәммәд ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Барча мактау хәмд сәнәләр шушы аләмнәрнең хуҗасы, идарәчесе, Раббысы булган Аллаһы Тәгаләнең бер үзенә генә тиешле. Әлхәмдүлилләһ, ул биргән нигъмәтләр белән, аның ризыклары белән ашадык, ул биргән шифалы сулары белән Авыз ачтык, сусауны бастык, ашап инде көч-куәт җыйдык. Әлхәмдүлилләһ, бу барсы да Аллаһы Тәгаләнең нигъмәте. Һәм инде түребездән чыккан салават шәрифләр дә безгә шушы Коръән аятларын өйрәтеп калдырган. Сөекле Пәйгамбер саллаллаһу рухына, аның әһлүл бәйтенә барып ирешсә иде. Без инде менә алдагы дәресләрдә ала башлаганыек, Рамазан аенда нинди гамәлләр эшләргә кирәк, нинди гамәлләр уразабызны камилләштерә, әҗерен арттыра дип һәм әйттек, менә кичә өстәмә шушы таравих намазына йөрергә кирәк, ул безнең гөнаһларыбызны ярлыклануга һәм инде өстәмә әҗер-савап бирүгә бер игелекле гамәл була дидек. Һәм менә бүген алырбыз шулай ук уразабызның әҗерен арттыра торган һәм ураза белән ураза тоту белән бер рәттән бик күп кылынырга тиешле булган бер гамәл, ул да булса Коръән уку. Чөнки Коръән дә иңде шушы Рамазан аенда. Ягъни Коръән иңә башлады кайчан? Рамазан аенда. Аллаһ субхана ва тааля Бакара сүрәсендә дә әйтә, Шәһр Рамадан аллази унзиля фихил Куръан ди. Рамазан аенда ди, Коръән иңде ди. Ягъни башлангыч чоры кайчан иңә башлады? Коръән шушы могҗизалы китап, менә бигрәк тә шушы Рамазан аенда иңә башлады. Шуңа да Пәйгамбәр саллаллаһу менә карасак, ничек ул Коръәнгә әһәмият биргән. Сахабалар, галимнәр, анда менә монда әле күчереп язып, билгеләп килдем, үзем дә шаккатып утырдым, ничек болай була ала икән дип. Безнең өчен инде ул фантастика булган. Менә монда кайбер өзекләрне мин сезгә укып китермен, но шаккаттыргыч, аны без даже Аңлап та бетерә алмыйбыз, ничек шуның хәтлек нитеп булган икән. Менә э, Усман радыяллаһу анһу ди, Коръәнне ди Рамазан аенда көн саен укып чыга торган булган. Уйлап карагыз, тулы бер Коръәнне бер көндә укып чыга торган булган. Һәм монда карагыз, имам Шафигый, имам Абу Ханифа Коръәнне ди Рамазан аенда 60 тапкыр укып чыккан. Бу безнең башка да сыймый. Бу Латаиф маариф дигән шундый китап бар. Шунда менә э, галимнәребезнең шушындый могҗизалы диек инде, кәрамәтле дисәк тә дөрес булыр име эшләре. Һәм Э, шулай ук э, башка менә тагын э, галимнәребезнең хәзер менә карап китсәк, менә монда Катада радиаллаһу анһу гади көндә мондый Рамазаннан тыш инде бер атнага бер тапкыр Коръән укып чыга торган булган. Ә Рамазан ае җиткәч, өч көн саен Коръәнне хатым кыла торган булган. Уйлап кына карагыз, нинди көч, куәт, нинди теләк диек, шулай бит? Имам Зухри менә монда 10 көн эчендә укып чыга торган булган. Һәм менә монда Бик күп әсәрләр килә менә безнең галимнәребездән. Әгәр дә ди Рамазан ае керсә, мәсәлән, имам, имам Маликтан килә, "Иза дахала шәһр Рамадан ауқафа дурусаху дурус ауқафа дурус аль-илми ва акбала аля кираатил Куръан" ди. Имам Малик ди Рамазан ае керә икән ди, бөтен беләбез имам Малик шулай бит, дүрт мазхабның бер галиме. Алар шушы галимнәребез гел дәрес бирү, укыту белән мәшгуль булганнар. Ягъни көн саен аларның дәресләре булган. Укытканнар, шәкертләр тәрбияләгәннәр. Һәм менә шушы Рамазан ае керү белән бөтен дәресләрен туктата торган булган һәм Коръән уку белән генә шөгыльләнә торган булган. Һәм менә э, Имам Зухри да әйткән, Рамазан ае ул ди, уразадан тыш, ул күп итеп Коръән уку һәм юмартлык ае. Ураза тотучыларны ашата торган ай, ягъни ифтар кылдыра торган ай дип әйтә торган булган. Һәм менә мондай бик күп безнең шушындый тәэсирле әсәрләр безнең өчен инде бу в области фантастики русча әйтсәк инде. Но галимнәр менә монда язганнар шушы әсәрләрне, э, риваятләрне диек. Әгәр дә кеше э, чынлап та теге Коръәннең Фатиха сүрәсе кебек белә икән ди, аны шулай укып чыгып була ди, тиз арада инде. Әгәр дә ул даими рәвештә көне буе укып йөри икән ди, ул аны укып чыга ала ди, шуңа тизлектә инде. Әмма без инде шуларны теге алып, гыйбрәтләнеп диек, безгә дә әзрәк кенә Оялып та инде, бу этәрергә тиеш, мотивация булырга тиеш яшьләр телендә әйтергә, Коръән белән шөгыльләнергә. Чөнки менә Пәйгамбер саллаллаху карасак, Пәйгамбер саллаллаху дә шушы Җибрил фәрештә белән айга ике тапкыр Рамазан аенда Коръәнне укып чыга торган булганнар. Ягъни Җибрил фәрештә һәр төнне килеп, Пәйгамбер саллаллаху шушы э, Җибрил фәрештә Коръәнне укый торган булган. Җибрил фәрештә бит инде вахи иңдерде шулай бит. Ул аны кабатлата торган булган, укыта торган булган. Һәм менә моннан галимнәр әйтә, менә бу Коръән укырга өйрәнгәндә һәм гомумән Коръән белән шөгыльләнгәндә укытучы кирәклеген дәлилли торган шушы безнең э, хәдис, ул безнең Бухари җыентыгында килә. Чөнки Коръәнне дөрес итеп укырга өйрәнер өчен, хаталарны төзәтер өчен укытучы кирәк, шулай бит? Чөнки син үзең генә өйдә укыганда, син укырга мөмкинсең, әмма хаталы укырга мөмкинсең. Әмма укытучы булса, ул синең шушы хаталарыңны, җитешсезлекләрне нишләтә, сиңа күрсәтә, әйтә, төзәтә. Шуңа бик әһәмиятле безгә шушы китапны э, укытучы белән өйрәнергә менә бу дәлил булып тора. Менә шуңа да без менә бу айны шушы галимнәребезнең шушы риваятләреннән, әсәрләреннән күреп, Коръән ае, э, Рамазан аенда э, Коръәнгә басым ясарга кирәк. Ни өчен дигәндә, чөнки Рамазан аенда Коръән иңде һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейһи икешәр тапкыр Коръәнне укып чыга торган булганнар. Моңа өстәп, менә хәзер инде без дәлилләр дә, менә ни өчен укырга кирәк, аңа нинди әҗер була, без аларны алып китербез. Менә Тирмизи җыентыгында килә торган хәдистә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте: "Ман кара харфан мин китабиллаһи фалаху бихи хасана". Кем дә кем ди, шушы Аллаһның китабын ди, алып укый икән ди, аның менә уйлап кына карагыз, бер хәрефе өчен бер изгелек языла ди. Әмма әле изгелек белән генә чикләнми икән, вәл хасанату би ашри амсалиха. Шушы бер изгелек унга тапкырлана ди. Ягъни син әлиф, ләм, мим дип менә. Әлиф, ләм, мимне бөтенебез беләбез бит инде. Шулай бит Бакара сүрәсен бөтенебез ятладык, беләбез. Шушы әлиф, ләм, мим дип кенә әйттең, Өч изгелек. Но ул изгелек унга тапкырлач күпме була? 30 була, шулай бит? Әлиф ләм мим дип кенә әйттең, сиңа шушы өч хәреф өчен 30 әҗер савап языла. Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтә, ла кулу әлиф ләм мим хәрф ди. Мин әйтмим ди, әлиф ләм мим бөтенесе җыеп бер хәреф дип. Юк ди. Вәләкин әлиф хәрф ди, ләм хәрф ди, мим хәрф ди. Ягъни һәрбер саен. Ягъни бер битне генә укысаң да, ничәмә йөзләгән савап, шулай бит? Ә берничә бит укыдың икән Коръәнне, монда инде меңәрләгән савап. Шулай бит? Мәсәлән, э, галимнәр әйтә, якынча кем Коръәнне тулысынча укып чыга икән, 3 э, миллион савап була ди. Менә ахирәт валютасы бу. Бу дөньяда инде аны теге, минем бабай әйтмешли, тотып, ашап, иснәп карап булмагач, инде теге без әле аңлап бетермибез аны. Минем бабай гел шулай ди. Әҗер савапны тотып карап булсын иде ди, безне күбрәк эшләр өчен ди. Я уң якка авышып йөрисең син ди, изгелегең күп булса, гөнаһларга батсаң, сул якка авылып, шулай итеп тигезләшер иде ул ди. Ничә алай түгел икән ул ди. Бабай гел шулай ди миңа. Вот. Менә җәмәгать карагыз. Берәр бай кеше, бизнесмен диек инде, хәллерәк кеше безгә килеп әйтә икән, давай менә бер ай вакыт сиңа 3 миллион бирәм, укып чык Коръәнне. Монда Коръән укып чыкмаган кеше калмас, шулай бит? Укый белмәгән кеше дә тәңкәсенә тиеп укытучыга, ютублардан дәресләр карап име, әкрен-әкрен булса да аксаклап барыбер укып чыгыр. Шулай бит? 3 миллион ни зур. Әйе, 3 миллион бу дөньяда тотып, нитеп карап була. Но Ул шушы 3 миллион безнең шушы валютабыз, әҗер савап дигән валюта кирәк булачак кабергә кереп яткан. Шуңа күрә менә уяу булырга кирәк. Менә әле бүген генә хәбәр килде, бер кардәшебез 2 метрлы, бик көчле спортсмен, яшь әле 40 тулдымы икән, 40 тулдымы икән инде. Йөрәге туктаган, просто менә бодрый килеш йокларга яткан, все, как ничего не бывало. Все, иртә белән уяталар. Менә бүген генә хәбәр килде. Бөтен кардәшләр Аллаһ Тәгалә янына күчте ди безнең Марат кардәшебез, ни дип инде. 2 метрлы здоровый спортсмен, шундый шмәкәр. Шулай бит. Әле 40 тулды микән? Ну, тулгандыр инде. Ну, яшь. Менә йоклады, торып китте. Менә монда хәзер шушы моменттан кардәшебезгә кирәк менә шушы валюта инде. Без теге алдаланабыз, шулай бит бу дөнья. Дөнья рәхәт ич, матур, зиннәтле, күреп, татып, карап була. Әмма менә уяу булыйк, җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, әле Аллаһ Тәгалә безне менә монда китерде. Ә күпме бар адашуда йөрүчеләр? Күпме кеше шушы дөнья валютасын гына белә. Ахирәтнең валютасын әле белми дә, уйламый да. Менә Аллаһы Тәгаләнең безгә иң зур бүләге шушы безгә биргән тәүфигы, безне менә монда китерде. Нәрсә өчен китерде? Шушы савапны эшләп җыеп калсыннар боларны. Аллаһы Тәгалә, димәк, менә авылда ничә кеше бар име? Ничәсе генә килгән, санап кына безне монда китерткән. Димәк, Аллаһы Тәгалә безгә хәерлек тели. Хәерлек тели ничек? Бу дөньяда шушы изгелек кылып, шушы изгелек сәбәпле Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, җәннәткә керүебезне тели. Менә мин гел сөйлим, гел әйтәм шәкертләргә, алдаланырга кирәкми, кемгәдер Аллаһ зур йортлар, яхшы машиналар, күп балалар, яхшы эш бирә икән, о, моны Аллаһы Тәгалә ярата икән дип. Юк, бу күрсәткеч түгел. Чөнки байлыкны да, балаларны да, кыйбатлы машинаны да, зур йортларны да Аллаһы Тәгалә бирә, атеистына да бирә, коммунистына да бирә. Шулай бит. Аллаһны сүгүчегә дә бирә, Аллаһны танымаучы тәкәббер бәндәгә дә бирә, бөтенесенә бирә. Мусульманына да бирә. Ә менә шушы гөнаһны саваптан аерырга өйрәтә торган акны карады. Нәрсә ул савап, нәрсә ул гөнаһ, нәрсә ул иман, нәрсә ул көферлек. Диннең кадерен белергә өйрәтә торган иң кадерле бер хидәят, иман, дин. Аны Аллаһ Тәгалә бирә бары тик яраткан бәндәләренә, яраткан колларына гына. Кемгә җәннәтне тели. Шуңа күрә без монда китерде икән, моны кадерләргә кирәк. Ничек итеп? Менә шушы Аллаһы Тәгаләнең кушканнарын үтәп, бигрәк тә менә әлхәмдүлилләһ уразалар тотабыз, мәчетләргә йөрергә тырышабыз. Хәзер инде ябышыйк шушы ураза белән бергә менә шушы Аллаһның китабына да. Чөнки бер генә бит укыдың икән. Әйе, без инде бу галимнәр дәрәҗәсенә ирешә алмыйбыз, шулай бит. Тулысынча да кайберәүләр укып чыкмаска мөмкин, но бер генә бит инде бөтенебез дә укып чыга ала. Бер генә бит, ике бит тә. Шуңа күрә менә тырышыйк, көнебез үтмәсен шушы Коръәнсез, бигрәк тә Рамазан аенда. Чөнки Рамазан ае ураза белән бергә Коръән ае. Менә Абдулла ибн Мас'удның шундый бер әйткән күркәм сүзләре бар. Ман кана юхиб ан юхибба ан я'лама аннаху юхиббуллах азза ва җал фали'рид нафсаху аля аль-Кур'ан ди. Кем дә кем Аллаһы Тәгаләне ни дәрәҗәдә яратуын белсә, беләсе килсә ди, ул Коръәнгә мөнәсәбәтен карасын ди. Менә ни дәрәҗәдә без Аллаһны яратабыз? Без әйтәбез бит, Аллаһы Тәгаләне яратабыз дип. Син карады Коръәнгә мөнәсәбәтен. Син Коръән белән нишлисең? Син көн саен кулыңда Коръән буламы? Син укыйсыңмы аның аятларын? Син өйрәнәсең киләме аны дөрес итеп укырга? Син шушы укыганнарның мәгънәсенә төшенәсең киләме? Син беләсең киләме, шушы аятта Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтте, нәрсә куша һәм шуны эшләргә тырышасыңмы? Һәм нәрсә ди? Әгәр дә фейна хаббал Куръан фаху юхиббуллах. Әгәр дә шулай булса ди, Коръәнне яратасың икән, аны укырга тырышасың икән, өйрәнәсең икән, мәгънәләрен беләсең килә, тәфсирен, тыңлыйсың, укыйсың үз телеңдә һәм шуның белән яшәргә омтыласың икән, бел ди, син Аллаһны яратасың ди. Әйе. Әгәр дә инде аннан ерагаясың икән ди, бел ди, синең Аллаһка мәхәббәтең бик салкынайган ди. Ә без бит инде хатыныбызга яки иребезгә башка анда яраткан бер кеше мин сине яратам дип әйтәбез. Әгәр дә ул сүздә генә кала икән, шулай бит. Бүләкләр дә бирмисең, сүзен дә тыңламыйсың, булышмыйсың да. Бу яратудан ул синең яратуыңның теге дәлилен диек инде, тәэсирен күрмәячәк тә, сизмәячәк тә, шулай бит. Син яратуыңны сизәчәк шул вакытта гына, кайчан син аңа карата яхшы мөнәсәбәт кыла башлыйсың. Булышасың, бүләкләргә күмәсең, матур сүзләр белән, кайдыр, э, кайбер генә ярар инде вакыт-вакыт прихотларын үтисең, шулай бит, капризларын үтисең дигәндәй. Вот. Ама безнең шулай ук булырга тиеш, әгәр дә без Аллаһны яратам дибез икән, без Аллаһның сүзләренә дә игътибарлы булырга тиешлебез. Аллаһның сүзләрен укырга вакыт табырга тиешлебез. Менә бигрәк тә яшьләрдә популярный инде ул хәзер теге успех турында күп сөйлиләр бит. Алар әйтәләр, менә бу китапны обязательно укып чыгыгыз, моны бик гыйлемле, бик тәҗрибәле, бик бай, бик бу дөньяда бик зур уңышларга ирешкән кеше язган. О, шуны менә укып чыктым, статусларга куялар, сторисларга куялар, отмечать итәм, бу китапны укыгыз. Минем эшем шуннан соң анда күп итеп керем керә башлады. Минем анда бер кибеттән ун кибеткә үсте. Менә шушы китапны укып чыккан, шуңа элек тәэсирләндем, мин шуңа элек тәҗрибәле кеше язган дип, о, о дип, шуның элек теге тәэсирләнеп укыйлар, киңәш итәләр. Шулай бит? Әмма җәмәгать Аллаһның Коръәне бөтен ничә миллиард кеше яшәде, бөтенесен җыйсаң да, Аллаһның китабы күпкә даже чагыштырып булмый. Менә бу кеше язган китаплар белән ул иң дөресе. Әле ул берәү китап язса да, анда бәрі нинди җитешсезлек, ниндидер изъян булырга мөмкин. Каядыр дөрес әйтә, каядыр бик дөрес әйтми. Әйе. Аллаһы Тәгалә юк. Аллаһ Тәгалә китабында берни изъян, берни кимчелек юк. Анда һәрбер хәреф, һәрбер сүз хак, дөрес, ялгышсыз. Һәм Аллаһ Тәгалә анда яза менә безнең халкыбызга, безнең җаныбызга, йөрәгебезгә менә чынлап торып файдалы булган нәрсәләрне генә яза. Нинди генә үтә дә тәҗрибәле психолог булмасын, ничә 90 ел яшәгән кеше булмасын, бик гыйлемле, ул бәребер төгәл итеп кешенең холкын, психологиясын диек инде, аның характерын белеп бетерә алмый. Даже әти-әни дә баланың характерын стопроцентно описывать итә алмый, шулай бит? Чөнки бала өйдә бер төрле булырга мөмкин, Казанга китте, шәһәргә китте икән, вообще икенче кешегә әйләнергә мөмкин, шулай бит? Өйдә вообще икенче кеше ул ди. Теге бер әни кеше сөйли бит, теге, ну, баласы тәртипсезләнеп мәктәптән чакырталар икән моны. Теге әйтә, өйдә ди, әнием, әнием генә ди, тапочкалар да китереп куя ди, малай булуына карамастан ди, посудаларын да юып куя ди, идәнне дә юып куя ди. Ә малай атна саен мәктәпкә шалтыраталар ди. То тәрәзәне ваткан, то бу малайны тотып кыйнаган, то моннан акча кыскан ди, то тагы нәрсә иткән ди. Мин ди вообще ди теге ике арада калдым ди, как так? Менә 8 класста укыган малай. Әле әти-әни дә безнең үз баласының характерын белеп бетерә алмый, шулай бит? Ә Аллаһы Тәгалә менә бу китапта адәм баласына менә сәламәтлегенә булсынмы, күңеленә булсынмы, нәрсә файдалы, нәрсә зыянлы, нәрсә аны бәхетле итә, ничек яшәсә, туры юлдан барачак, адашмаячак, бөтенесен шушы китапка керткән. Әгәр дә без шушы китапка ябышабыз икән, без адашмыйбыз. Әгәр дә бу китаптан ерагаябыз икән, все, безгә бәла-каза да килә, безгә авыртулар да килә, безгә инде Алла сакласын анда ачлык та килергә мөмкин, башка төрле Аллаһтан иминлеген дә алырга мөмкин. Чөнки Аллаһы Тәгалә шушы китап әйтә, тәкъвалы бәндәләр өчен туры юлны күрсәтүче. Менә бит инде кеше гел туры юлдан, хакта, хаклыктан барасы килә, шулай бит. Нәрсә ул хаклык, нәрсә ул ялган? Без беләбез шушы китапны укып кына. Шуңа да менә бу айда безгә тырышырга кирәк, менә бу ай Коръән белән шөгыльләнергә. Һәм әйткән идек, 10 әҗер савап диде. Һәм тагын алдагы дәресләрдә дә әйткән идек әле, менә ураза шәфәгатьче була дидек, шулай бит? Коръән шулай ук, менә Муслим җыентыгында килә торган хәдистә тагын бер плюсы диек, плюслар инде бик күп. Икраул Коръәна фә инна яти яумал кыямати шәфиан ли асхабихи ди. Коръәнне күп итеп укыгыз ди Пәйгамбәр саллаллаху алейһи Булдыра алганча күп итеп укыгыз ди. Ни өчен ди? Чөнки ди Кыямәт көнендә, ди, ул үзенең укучыларына шәфәгать кылачак, ди. Яклыячак. Раббым бу мине бик күп укыды, фикерләде, яшәргә тырышты, гөнаһларын ярлыкланы. Җәннәтле илтсәң иде дип, шәфәгать кылачак. Әйткән идем бит алдагы дәресләрдә, шулай бит? Менә еш сөйләнә бит, эх, кешең булмаса, үсеп булмый инде. Эй, артта терәгең булмаса, анда укырга алмыйлар яки эшкә алмыйлар дип, шулай бит? Һәм менә уйлап кына кара, шундый дәһшәтле кыямәт көнендә беркемгә дә төртеп булмый, беркемгә дә шалтыратып булмый торган көндә, шулай бит, Алла сакласын, шушындый куркыныч хәлдә калмас өчен безгә нишләргә кирәк? Менә шушындый изгелекләр кылырга кирәк. Шуның берсе Коръән. Әгәр дә һәрдаим Коръән белән шөгыльләнсәк, тырышып вата җимерә булсак та аны укырга өйрәнсәк, төзәтсәк һәм мәгънәләренә, тәрҗемәләрен укып белеп, аның белән яшәргә тырышсак, Коръән нишләячәк? Шәфәгать кылачак. Раббым, кичер бу колыңны дип. Коръән үзе шәфәгать кылачак. Шуңа да менә бу китап безне яклаучы да була. Һәм әле шулай Муслим җыентыгында килә, Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте: "Инна Аллаһ Тааля ярфa'у бихазал китап акваман ва яд'у бихи ахарин" ди. Шушы китап белән Аллаһ Тааля ди, халыкларны күтәрә ди. Әгәр дә менә халык күтәреләсе килә икән, теге көчле шундый буласы килә икән, шушы Коръәнгә ябышырга тиеш. Аны укып, фикерләп, аның белән яшәргә. Һәм шушы китаптан ерагайнскан саен ди, Аллаһ Тәгалә ул кавемнәрне төшерәчәк ди. Ягъни, менә бүгенге көндә дә әйтәбез инде, милләт үлә дип, шулай бит. Милләт бетә, борчылабыз. Әгәр дә менә Коръәнне укыса, өйрәнсәк, өйрәтсәк, балаларга җиткерсә, анда тел мәсьәләсе дә бар. Аллаһ Тәгалә әйтә нәрсә ди? Без сезне кавемнәр итеп яраттык ди. Халыклар, кавемнәр итеп бар иттек ди, бер-берегезне танып белер өчен. Бу күрсәтә, димәк, халык, кавемнәр бер-берсен танып белер өчен үзенең теге русча әйтсәк идентичность, үзенең телен, үзенең гореф-гадәтләрен сакларга бурычлы. Әгәр дә инде кавым бетә икән, аны бит инде танып белеп булмаячак, шулай бит? Һәм менә бу да инде Коръәндә бар шушындый аять. Балаларыбыз белсә, оныкларыбыз белсә, без инде милләт буларак та сакланып калачакбыз. Шуңа да менә бу хәдисләр күрсәтә Коръәнне укырга, аны өйрәнергә. Һәм әле монсы укуга килгәндә, әле менә Пәйгамбер саллаллаху алейһи икенче бер хәдисендә Дәрими җыентыгында килә торган хәдистә вакыт бармы? Или кердем? Ха? Бер минут. Ярар, шуны укыйбыз да, аннары икенче дәрескә әле тагын дәвам итәбез, чөнки фикерләү, аңлау турында безнең бик күп аятлар бар. Аны инде киләсе дәрескә алырбыз. Иннәлләзинә ләйсә фи җуфихи шәйун минәл Куръан кәбәйтел хараб ди. Һәм мөселман кешесенең мәҗбүри рәвештә күңелендә яттан берничә сүрә дә булырга тиеш. Ким дигәндә инде бер 5-6 сүрә, шулай бит? Фатиха сүрәсе, Кул һуаллаһ, Фәләк, Нәс, Кәфирун, Аятел Кирсиләр. Ни өчен? Кемнең йөрәгендә ди, менә күңелендә ди, Коръәннән бер нәрсә дә юк икән ди, ул ташландык өй шикелле булыр ди. Менә җимерек өйләр бар бит, ха, авылда менә өй бушый дибез, шулай бит, буш өйләр күп дибез. Кайбер өйләр инде бигрәк җимереп беткән. Аның янында йөрисе дә килми, керәсе дә килми, ну, куркыныч халәттә. Менә безнең күңелебез дә шушындый мескен халәттә булачак, җимерек, куркыныч, әгәр дә күңелебездә Коръәннән бер нәрсә дә юк икән. Шуңа күрә безгә шушы минимальныйларны тырышырга кирәк, өйрәнергә. Әз булса да җайлап, җайлап кына. Берәр аят, берәр аят. Теге бер бабай мәчеткә дәрескә йөри торган булган бит. 70 яшьлек бер бабай дәрескә мәчеткә йөри торган була. Әмма инде менә без зарланырга яратабыз, все, инде бер нәрсә керми, нитми дип. Бу бабай да инде бер кешедән аерылмыйча зарланып, әй миннән хә керми инде, булмый инде дип, мәчеттән, дәрестән кайтып киткән. Һәм кайтып киткәндә арып утырганда күргән бер ташка, каты ташка тамчы тамып торып, нишләткән? Эз калдырган, чокыр ясаган. Кара әле, ди, минем бит ди, калебем ди, күңелем ди, шушы таштан да йомшаграк ди. Без укый өйрәнә торган гыйлем ди, тамчыдан да авыррак ди. Әгәр дә мин һәр көнне ди гыйлемне ди салып торсам ди монда йөрәгемә, күңелемә шушы тамчы ташка тамган шикелле. Ул бәребер йөрәккә кермичә калмас дип кире мәчеткә кайтып дәрес укый өйрәнә башлый. Һәм Аллаһ Тәгалә моңа озын бәрәкәтле гомер бирә, һәм ул 100 яшькә хәтлек яши, һәм бу 100 яшенә инде шушы хәдис гыйлеменең галиме була. Карагыз, нәрсә белән? Тамчы. Бер аят кенә өйрән. Көн саен кул хуаллаху әхәд, кул хуаллаху әхәд көне буе кабатлап йөр. Иза җаа насруллахи фатх, иза җаа насруллахи вал фатх, иза җаа насруллахи вал фатх. Көн саен кабатлап йөр. Бәрібер ул тәэсир итмичә калмый. Шуңа да менә без э, кайчан ничек булса да тырышыйк шушы Коръәнне өйрәнергә һәм менә без киләсе дәрескә әле укырбыз. Коръәнне укып кына түгел, ә фикерләргә дә, вәгазьләнергә дә кирәк аның аяты. Бу шулай мөһим, ансы инде киләсе дәрескә алып китербез. Аллаһ субхана тәгалә һәр барчабызга да шушы хәдисләр, аятлар белән инде вәгазьләнергә алсын ие, шушы Рамазан ае зая үтмичә, Ашказаны диек инде, тәнебез уразада булса, ә телебездә Коръән сүзләре булса иде. Кулыбызда телефон урынына әзрәк кенә менеп утырсын ие нәрсә? Коръән китабы. Шушы айда да укымасак, кайчан әле аны укыйбыз, шулай бит? Шуңа күрә Аллаһ Субхану тәгалә тәүфик һидәят биреп, Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен укып, күп итеп саваплар алып, Аллаһның мәгъфирәтенә ирешеп, Фирдәүс җәннәтләренә керергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Субханакаллаһ бихамдик, ва ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.